Сәлем дуслар. Көмеш кыңгырау һәр вакытта да кунаклар кабул итеп тора, сез моны беләсез. Без бүген менә редакциябызга яшь талантлы популяр җырчы, сез белгән, без белгән искиткеч матур тавыш иясе, моң иясе Сәйдә Мөхәммәтҗанова белән аралашабыз. Сәйдә, сәлам. Сәнмесез? Безнең менә барлык хәбәрчеләребезне, Сәлам. безнең язылышчыларыбызны сәламлый аласың, әйе. Иң башта сиңа рәхмәт әйтәсебез килә. Шушы тыгыз графигыңда безгә Көмеш кыңгырауга урын алып, безнең белән бергә интервьюга килгәнең өчен рәхмәт сиңа бик зур. Сезгә рәхмәт чакырганыгыз өчен. Сәйдә, менә синең исемеңне әйткәндә үгәйме, миндә шундый фикер туа. Синең исемең нинди мәгънәгә ия? Ягъни бәхетле кеше, урысча әйтмешли госпожа. Шундый мәгънәдә. Мәгънәсе бик бай икән, күренеп тора, һәм синең исемең дә җисемеңә туры киләдер, миңа калса, әйме? Әйедер. Сәйдә, син бик матур җырлыйсың. Бу сер түгел, синең тамашачың бар, үзеңә генә хас тамашачың бар, әйме? Бик моңлы җырларны да матур башкарасың. Репертуарыңда, әйтик, халыкчан җырлар да бар, яшьләргә охшый торган җырлар да бар. Менә синең үзеңә гомумән моңга карата, музыкага карата мәхәббәт каян килде микән? Минем әнием ягыннан да әнием яхшы җырлый, бик матур җырлый. Татар халык җырларын, мөнәҗәтләр, бәйтләр мин анардан тыңлап үстем. Һәм инде әтим ягыннан да әнием, ул инде мәрхүм, урыны җәннәттә булсын. Мин аны күреп өлгермәдем, ләкин әтим миңа сөйләгән иде. Аның әнисе бик матур шигырьләр сөйли иде. Сәхнәгә басып, шул хәтле тамашачыларны җәлеп итә иде, хәтта кайберләре җырлый иде. Миңа калса менә ике дәваниемнән сәләт бирелде. Менә җырдан кала, моңнан кала, син тагын нәрсәләр белән кызыксынасың? Бәлки синең менә тамашачылар бик белеп бетермәгән хоббиларың бардыр, шөгыльләрең бардыр. Хәзер хобби түгел инде. Мин укыйм Казан федераль университетының көнчыгыш бүлегендә һәм телләр өйрәнәм. Көнчыгыш телләрен, ул да булса төрек теле, гарәп теле, инглиз теле әлбәттә. Телләр миңа бик ошый һәм миңа калса бик актуаль бүгенге көндә телләрне өйрәнү. Һәм инде ул иҗатка да комача аламый, чөнки көнчыгыш телләрендә дә җырлыйм, төрек телендә дә җырлар бар, гарәп телендә дә җырлар бар, француз телендә дә җырлыйм. Шуңа күрә ул иҗатка комача аламый, булыша гына ярдәм итә. Яхшы. Менә мин бу сорауны да бирә алмыйча калдыра алмыйм. Голос проекты турында булыр киләсе сорауым. Син анда башкардың татар халык җырын, Су буйлап дип атауга ялгышмасам. Әйе. Ни өчен сез менә нәкъ шушы җырны сайладыгыз? Аның тарихы бармы? Аның тарихы бар. Бик авыр булды җиткерергә редакторларга. Иң беренче сезонда мин башкарырга тиеш идем в горнице дигән җырны. Анда бала дип саныйм инде мин үземне 13 яшемдә. Анда бала үзе генә керә редакторлар янына, беренче каналның редакторлары янына. Һәм инде анда алар бергәләшеп сайлыйлар репертуар. Син аларга берничә җыр җырлап күрсәтәсең дә, һәм алар тыңлыйлар. Менә шул сиңа килешәме, юкмы? Һәм беренче сезонда җырласам, мин җырларга тиеш идем в горнице дигән рус халык җырын. Ләкин Аллага шөкер, миңа чират җитмәде. Һәм мин автомат рәвешендә калдым икенче сезонга. Һәм инде менә шулай редакторлар янына кереп, мин әйтәм аларга, мин в горнице җырламыйм. Җырлыйсым килми, күңелем ятмый. Мин аларга берничә җыр җырлап күрсәттем. Анда «О соле мио» да иде итальян телендә. Рус җырлары да бар иде. Һәм алар миннән сорыйлар, тагын нәрсә син тәкъдим итә аласың? Мин инде барысын да җырлап бетердем. Хәзер уйлыйм инде, нәрсә микән тәкъдим итәргә аларга? Мин әйтәм, беләсезме, менә безнең шундый бәйге бар Казанда, «Созвездие йолдызлы» дигән. Менә мин гран-при менә шушы җыр белән алдым. Бәлки сез тыңлап карарсыз. Алар әйттеләр инде, әйдәгез тыңлап карыйк. Мин татар халык җырын җырлап күрсәттем. Су буйлап инде беренче куплеттан соң туктамакчы идем. Алар миңа әйтәләр, дәвам ит, нишләп туктадың? Аларга бик ошады. Һәм инде мин җырлап бетердем бөтен 3 куплетында. Нәтиҗәдә алар сайладылар. Һәм инде оркестрда Сергей Сергеевич Жилинның безнең музыка буенча, безнең аранжировка буенча, ягъни баянның гармониялар буенча өйрәнделәр менә шул җырны. Менә күңелеңә барыбер дә миңа калса теге тиз ритмлы җырларга караганда халыкчан, шундый йомшак, җайлы, салмак җырлар барыбер дә якындыр, әйме? Әйе, миңа лирик җырлар күбрәк якын, үземнең халәтемә, чөнки мин үзем дә шундый күбрәк лириктер.
Ләкин репертуарда әлбәттә тиз җырлар да булырга тиеш һәм инде мин тырышам баетырга үземнең репертуарымны, ягъни татар халык җырлары булса, тизрәк җырларны кертергә тырышам. Чөнки безнең бик күп матур тиз җырлар да, мәсәлән, Иделләре күлләре, Суда, аннарсын Бәгърем диярмен, алар үсә, күп аларны кертәм. Без беләбез, син бик яхшы гына аралашасың, дустың дип әйтергә кирәк, фигуралы шоу остасы Камилә Вәлиева белән дәйме. Менә аңа кагылышлы бер сорау бирәсем килә. Син аны дуст буларак, бәлки иптәшең буларак, аның без белмәгән сыйфатларын әйтә аласыңдыр. Менә Камилә белән очрашканда мин әйтә алам, ул бик ихлас кеше. Ихлас аралаша, менә нинди бар ул шулай аралаша һәм инде мин бик шат безнең дуслыгыбызга, күптән түгел генә, быел түгел, теге елны алар Казанга килгәннәр иде, әнисе белән, тренерлар белән бездә этап гран-при ниндидер узган иде Казанда. Һәм инде менә миңа тәкъдим итте, әйдә, мин сиңа чакыр билетын бирәм ди, килсәң шат булыр идем күрергә. Мин әлбәттә ризалаштым һәм инде зур рәхмәт әйтәсем килә, шул хәтле масштаблы үтте бу чара бездә. Һәм инде мин аларга милли курчак та бүләк иттем. Фото да ясадык. Менә әңгәмәбез ахырында шундый бер кызык гына сорау бирәсем килә. Сәйдән, әгәр дә син вакыт машинасына утырсаң, мөһим түгел, син киләчәккә барасыңмы, бәлки узганга, үткәнгә кайтып киләсең киләдер. Син нинди хыялыңны тормышка ашырыр идең? Минем зур хыялым татар милләтебезне чит илләргә җиткерергә, гомумән бөтен җирдәге яшәүче татарлар, кешеләр белсен иде татарлар турында, менә Казак җырчысы Димаш кебек. Менә шундый хыялым бар. Чөнки безнең милләт ул бай, безнең татар халык җырларыбызда бай моңга һәм инде аларны ишетмиләр генә. Аларны ишетсәләр, миңа калса, бөтен дөнья таң килер иде. Сәйдә, бик зур рәхмәт әйтәбез сиңа бу әңгәмә өчен, килгәнең өчен. Иҗатыңда яңадан яңа үрләр теләп калабыз. Рәхмәт, бик зур.